Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе Бахтиевка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Тимниханова Зәйтүнә Җәүдәт кызына юллана. Бүген ул үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны Бахтиевка авылыннан кайнанасы Майза Абдуллахатовна, Зифа һәм Равил Хабибуллиннар, Яңа Кулатка авылыннан Рива һәм Фәнис Нуряевлар, Сызрань шәһәреннән Рамиля Рашитова, барчасы да бала аныклары белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле киленебез, безнең йортка килеп төшүеңә сизелмичә байтак вакыт узган. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт коела торган балам дип кенә әйтә алам. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алыга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Кадерле сеңелебез, шулай дип эндәшик дип язылган кайын апаларыгыздан килгән хат дәвамында. Ни өчен сеңелебез килен түгелсең? Чөнки без гомер буе хыялланган сеңелне Зәйтүнәдә таптык. Син, Зәйтүнә, безне һәр чак ачык йөз белән каршы алып озатасың. Безне кунак итәргә авырсынмысың. Әниебезне дә үзеңнеке шикелле хөрмәтлисең. Барысы өчен мең рәхмәт үзеңә. Алга табада яраткан тормыш иптәшең белән кадерле балаларыгызны тәрбияләп, безне шатландырып, матур гомер итегез. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп, җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары, көмеш булсын саулыгы, бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман гөрләтеп үссен иде. Тормыш иптәшен яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Зәйтүнәдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Зәйтүнә Җәүдәтовна, туган авылыгыздан сәлам буларак матур җырда кабул итегез. Аны сезгә дип махсус якыннарыгыз сайлаган. Бәхетле булыгыз. Күнің белән кытылым, матур үтсен бәйрәмең. Бәхет теләп бүләк итәм, валсу гөлләр бәйләмен, валсу гөлләр бәйләмен. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап сине җилләр исеннәр. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsener. Ütsen yılların ütsener, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsener, seni urap ütsener.
Ötsin yıllarım